Дәвам итеп, алдағы кытлау хатында укып китәсем килә. 1963 елның 24 ноябрендә дөньяга безнең өчен бик кадерле кешебез булган якыныбыз Ахтямова Наилә Фиолит кызы туа. Дип язалар хатны Невиркино районыннан сеңеле Наҗия, тормыш иптәше Зиннур, племянниклары Радик, тормыш иптәше Мәрьям, Зөфәр, тормыш иптәше Гөлия балалары белән. Пенза өлкәсенең Карнавар авылы мәктәбенең 5нче сыйныфын тәмамлап, алар гаиләләре белән Самара шәһәренә күчеп китәләр. Самарада ул 9нчы сыйныфны тәмамлап, медицина техникумына укырга керә. Ләкин иҗади җанлы кыз бала укуын Мәдәният институтында дәвам итә. 1983 елны үзенең ярты җаны, яраткан тормыш иптәше Харис Мөнирулланы очратып, кияүгә чыга һәм татулыкта 2 улларын үстерәләр. Хәзерге вакытта да ул Самара өлкәсендә яшәп килә. Кадерлебез безнең өчен гомеребездә олы урын алган кеше булып тора. Ул бик ачык, шат күңелле, игътибарлы, бар туганнарына карата да мәрхәмәтле булып яши. Авыр чакларда да, шатлыкларда да иң беренче булып ул килеп җитә. Һәм кирәк вакытта җылы сүзе, төпле киңәше белән дә ярдәм итә. Аның тормышының бар ягы да сыкландырырлык. Эшендә дә, гаиләсендә дә ул үз биеклекләренә ирешә алды. Бу дөньяда туганнары булуы җан рәхәте. Синең кебек якыныбыз булуына без шиксез шат һәм бәхетле. Син безнең сер сандыгыбызда, кирәк чакта киңәшчебез һәм булышчыбызда. Гомер юлың киң, сикәлтәсез булсын. Бары тик сөенеп, шатланып, мул тормышта яшәргә насыйп булсын сиңа. Бүген бәйрәме белән котлап без анарга чын күңелдән исәнлек, саулык, бетмәс төкәнмәс бәхет, шатлыклар телибез. Алда да бары куанышлар гына көтсен аны. Бәлахаза дигәннәре гаиләсен шитләтеп узсын. Ешрак күрешеп, аралашырга язса иде бу бер көнлек дөньяда. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга, чөнки син бу дөньяларда барысын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Котлы булсын матур туган көнең, менә бергә табын артында. Язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Хөрмәтле Наилә Фиолитовна, чын күңелдән барлык теләкләргә дә без дә кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны музыкаль бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Tebrikliybiz tuğan